إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيهم أجمعين. Барыш ямақтауды анлаулар Аллаху Тааляға ғана тиешілі. Біз оны ғана мақтаймыз, оннан ғана ярдәм сұраймыз, оннан ғана ярлықауына ялбарамыз. Нәпсілеріміздің бұзықлығынан, ғамәлләріміздің нашарынан біз Аллаху Тааляға ғана сыйынабыз. Кімні Аллах Тааля тұру ылға күндірсә, оны һеч бір кімді адаштыра алмас. Ә кімні адаштырса, оны бір кімді һидаятқә Тору елға бастырмас. Шахитлық бирәм, Аллах Тааладан башка һеч бер илаһ, гыйбадат кылына торган, табына торган зат юк. Ялгыз ул аның тиңдәше юк. Һәм шахитлық бирәм, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тааланың колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйтенә якыннарына, аның сахабаларына, табиғәннәргә һәм аларның юлын дәвам итүчеләргә Аллаһу Тааланың мәрхәмәтләре булса иде. Аллаһу Тааля билгеләгән вакыт әҗәлебез килеп җитсә, һәр беребез Раббыбыз каршында җавап тотачакбыз. Бу көн хакында Коръәндә болай диелгән: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Яума ла янфау малу ва ла банун". إلا من أتى الله بقلب سليم. Ул адамнар кабрдан кубарылган күндә малы ва баласы һеч кемгә файда бирмәс. Мәгәр кем иман китерде һәм Аллаһка пак йөрәк белән ике йөзлелектән һәм ялганнан саф булып килде. Күп кешеләр изгелекләр эшлиләр, ләкин шуның өстәвенә башкаларны рәнҗетәләр. Бу кеше қиямет күнендә хәсрәттә қалуы мөмкин. Сахих Муслимдә Абу Хурайра радийаллаһу анһу риваят кылынган хадистә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Атадруна манил муфлис?" Сез беләсезме, муфлис банкрот, белгенлеккә төшүче кем була икәнен? قالوا المفلس فينا ما لا درهم ولا متاع. Банкрот дип бездә акчасы да, малы да булмаган кешегә әйтәләр дип җавап бирделәр. Һәм шунда ул әйтте: "Иннал муфлиса мин уммати яти яумал кыяма бисалатин ва сиямин ва закатин ва яти кад шатама хада ва кадафа хада واكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطى هذا من حسناته وهذا من وهذا من حسناته فان فنيت حسناته قبل ان يقضى ما عليه اخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. شنقت من امتنا بانكروت بلوشا ул қиямет күнендә оқыған намазлары, тотқан уразалары һәм биргән зәкәтләренең саваплары белән килер. Шул ук вакытта ул бер кешене сүккән, икенчесен нахаққа гаепләгән, өченчесенең малын ашаган, дүртенчесенең канын түккән, бишенчесен кыйнаган өчен язылган гынахлары белән дә килер. Шул вакытта рәнҗетелгәннең бересенә, икенчесенә башкаларга саваплары бирелер. Ә кайчан саваплары бетсә, теге кешеләрнең гынахлары аңа ташланыр һәм аннары ул җәһәннәмгә ыргытылыр. Кемдер банкка акча салып, акчаларын югалтуга кайгыра, ләкин үзенең ахирәте хакында бер дә борчылмый. Намаз, ураза хакында уйлап та бирми. Икенче кеше намазын укый, уразасын тота, башка изгелекләр дә эшли, ләкин башкаларны рәнҗетү аркасында кыямәт көнендә беренче кеше кебек хәлдә, яисә аннан да начаррак хәлдә булачак.
Мына бу булайынды шин хәсрәт һәм оттыру. Башкаларга зулымлық кылу сәбәпле намаз укып та, ураза тотып та, җәһәннәм утында газаплану. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: "Ләйсә ал-мؤмину бит-тагани, вәлә ал-лагани, вәлә ал-фахиши, вәлә ал-бади". Мؤмин хурлап сөйләүче дә, лагнат кылучы да, фәхиш бузык сүзләр сөйләүче дә түгел. Бу хадис имам Әхмәдтә Абдулла ибн Мәсуд радийаллаһу анһудан риваят кылынган. Димәк, мусулман кеше башкаларны рәнҗитми, аларның намусларына тел тидерми, яла якмый, нашар сүзләрдән тыела. Сахих аль-Бухарида Абу Хурайра радийаллаһу анһудан риваят ителгән хадистә Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм безне 7 төрле олы гынахтан кисәтеп әйткән: "Иҗтанибу сәбәль мубиқати". 7 төрле олы гынахтан сакланыгыз. Калу я Расулуллах ва ма хун? Әй Аллаһның илчесе, алар нинди ул дип сорадылар. Ул әш-ширку билләһи. والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. أول شرك الله قاتن دشلق قلو سحر الله حرم قلغان جنة أترو ربا بلن شغلنو Ятимнәр малын ашау, сугыш яланында качу һәм бузыклыктан ярак булган мөминәләрне, мөминә хатыннарны зинада гаепләү диде. Кыямәт көнендә бүлгенлеккә төшүнең бер сәбәбе һәм 7 олы гынахның берсе булып, зулымлык белән кешеләрнең малларын үзләштерү тора. Мондый бәндәләр малның харам яки хәләл икәненә игътибар итмиләр. Мескеннәр ятимнәр малыннан да баш тартмыйлар. Һәм фурсат килеп чыккан саен байлык җыялар. Раббыбыз бу хакта булай дигән: "Инналлазина якулуна амвалал ятама зулман иннама якулуна фи бутунихим нара ва саяслауна саира". Шынлыкта зулымлык белән ятимнәрнең малларын ашаучылар, алар хакыйкатьтә карыннарына ут ашарлар. Һәм кыздырылган җәһәннәм утына тиз керерләр. Кайберләр бурычка акча алып торганда ук, бурычны кире кайтармаска дигән ният белән алалар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм алар хакында, менә шундый кешеләр хакында булай дип әйткән: "Мән әхәзә әмвалән нәс юриду әдәәһа, әддәллаһу анху, ва мән әхәзә юриду итләфәһа, Әтләфәһу Аллаһу". Кем кире кайтарып бирәм дигән ният белән кешеләрдән акча алып торса, Аллаһы Тәгала бурычын кайтарып бирүне җиңеләйтер. Әгәр бурычын түли алмаса биреп торган кешесен, Аллаһ Тәгала ахиретта ризаландырыр. Ә кем туздырыр өчен генә акча алып торса, Аллаһы Тәгала бу дөньяда аның малын юк итәр. Һәм ахиретдә ул кешене каты жаза алыр. Каты жаза көтер. Бу хадис Сахих аль-Бухарида Абу Хурайра радийаллаһу анһудан риваят кылынган. Шулай ук кайберсе үзенә тиеш булмаган нәрсәне минеке дип ант итүе дә мөмкин. Мондый бәндәгә җәһәннәм уты вәгъдә ителгән. Сахих Муслимдә Абу Умама радийаллаһу анһудан китерелгән хадистә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: "Мән иқтатага хакка имриин муслимин биямийнихи, фақад аўҗаба Аллаһу лаһу ан-нара ва харрама алейхи ал-джанна". Кем анты белән мусулман кардәшенең хакын кисеп алса, Аллаһ Тәгала аңа Җәһәннәм утын ваҗиб тиешле итәр һәм җәннәтне харам кылар. Бер кеше булай дип сорады: "Ва ин кана шәйен ясиран я Расулуллах". Әй Аллаһның ишесе, аз гына нәрсәне булса дамы? Ул булай дип җавап бирде: "Ва ин кадибан мин аракин".
Hatta şenşkili oğaçının bir butağı bulsa da dedi. Kıyamet gününde kayşan Allah-u Teala dağvaşı, sırav alışı bulsa, bu kişinin hali bir katı bulur. Sahih el-Bukhari'de Abu Hurayra radıyallahu anh'dan rivayet kılınan Kuddusi hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etken, Allah-u Teala etken, ثَلَاثَةٌ أَنَا خَصْمُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ رَجُلٌ أَعْطَى بِي ثُمَّ غَدَرَ وَرَجُلٌ بَاعَ حُرًّا فَأَكَلَ ثَمَنَهُ وَرَجُلٌ إِسْتَأْجَرَ أَجِيرًا فَاسْتَوْفَى مِنْهُ وَلَمْ يُعْطِهِ أَجْرَهُ قيامت كنندا من إش كشنن صراو ألوشي سبولر من برنش كش منم اسمم بلن أنت إتب أنا بيرلد أنارا أول خيانات إتت ياكي أنتن بزد إكنشسي ирекле кешене кул итеп сатты һәм шул акчаны ашады. Өченчесе эшкә кеше яллады, мәгәр эшен битергәч акча түләмәде. Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылу һәм сихр белән бер рәттән телгә алынган гынаһыны кылучы, ягъни хаксызга кеше утыручы, кеше җанына кул сузучы Kıyamet gününde hiç şüksüz bölgünlükke düşecek. Utirilgen kişi gadil hüküm itoşu Allah-u Teala karşında uzinin hakkın alırga diler. Hem elbette kişi utiru cinayetin kılgan bende Allah haram kılgan canını utirgeni için hakların tüler. Savapsız kalgandansın teki kişinin günahları da ona taşlanğaş cehennem otuna ırgıtılır. Rabbimiz Kur'an'da andı bendege mengelik cehennem vegede itken. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا Birev bile turup müminini utirse, onun cezası cehennem bulur. Hem ol anda mengege kalır. Ona Allah'ın aşığı hem lağneti bular, hem Allah-u Teala ona olu gazap ezirledi. Cehennemde mengege kalır digenini, eğer ceza birilse, ona şunday ceza bulur deyip anlattılar galimler. Yani maksatçan, müminini utiruşu, cehennemde mengege kalır cezasına layıklı bulur. Allah-u Teala karşında kişi ütürü ulu günah bulganı için de ahirette en birinci nakşul meseleler karalır. Evvelu ma yuqda beynen nasi yevmel qiyame fiddime. Kıyamet gününde kişiler arasında en birinci kan kıyı günahı hüküm itilir deyip eytken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis Sahih el-Bukhari hem Sahih Müslim'de İbn Mes'ud radıyallahu anh'dan getirilgen. Rabbimiz için müminin canı bik ehemmiyetli. İbn Mace'de el-Barra radıyallahu anh'dan rivayet kılınan hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eytken: "Le zevalud dunya ehvenu alallahi min katli müminin bi gayri hak." Şınlıkta Allah-u Teala karşında dünyanın bitiği haksızga müminin utirilüğünden cingilerektir de. Gümümen alganda nindi de bulsa kişinin canına kul suzuşu dinde bulup tanış kumul bilen yaşav bəxitinden mehrum bulaşaq. Bu haqta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bulay digen: "Lən yezalul mu'min fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman." Mümin haram kan tükmese, yani kişini ütürmese, dinde kinglik, rahatlik tabıp yaşar. Bu hadis Sahih el-Bukhari'de İbn Umar radıyallahu anh'dan rivayet kılınan. Hürmetli cemaat, kıyamet gününde hasrette ıttıruda bulmaz işin, özümüzge her vakit hesap kılıp duruğa deyiş biz. Bizning amallarimiz, so'zlarimiz shariatga to'g'ri kelami alla yo'qmi? Agar kimnidir ranjitdik ekan g'afu tinirga, kishilarning haqlarini qaytarib berirga kerak.
رسول الله صلى الله عليه وسلم ايتكان من كانت عنده مظلمة لأخيه فليتحلله منها فإنه ليس ثم دينار ولا درهم من قبل أن يؤخذ لأخيه من حسناته فإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات أخيه فطرحت عليه. كم من قردشنا قيطرب برغاتي يشل نرسس بلسا أنا تزرق برسن شنكي أنار دينار هم درهم كبك أخشالار بلن قيطرب برب بولمي ترغن قайтарып биреп болмай турган қиямат күнінде оның изгіліктері алынır. Изгіліктері болмаса, қардашының гүнаһлары алынır да оңа ырғытылır. Аллаһу тағала баршаларыбызға да иман байлықларын беріп, тұру жолдан барушылардан, изгі ғамал қылушылардан қылсайды. Всех нас ждёт судный день. Когда мы предстанем перед Всевышним и будем держать ответ за свои деяния. Люди в основном беспокоятся за блага этого мира, но не придают значения, что надо поклоняться Аллаху, читать намаз и держать уразу. Непонятно, как будут они отвечать перед Всевышним. Также есть люди, которые соблюдают большинство предписаний Аллаха, но вместе с этим притесняют, обижают людей, наносят вред их телу, имуществу, достоинству, даже могут и совершить убийство. Такие люди в судный день окажутся в убытке, будут полными банкротами. Вначале они за свои притеснения и нанесенные обиды будут платить своими добрыми поступками. А когда они иссякнут, то грехи обиженных ими будут брошены им, и они окажутся в адском огне. Если же кто-либо убьет верующего преднамеренно, то возмездием ему будет гиена, адский огонь, в который он пребудет вечно. Аллах разгневается на него, проклянет его, и приготовить ему великие мучения, говорится в Коране. وَأَقُولُ قَوْلِ هَذَا وَأَقُولُ قَوْلِ هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ جَمَعَةِ الْمُسْلِمِينَ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ السَّمِيعُ الدُّعَاءُ.